بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Bütün ғаламны юқтан бар қылып, тәрбие қылушы Аллаһу Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, барша мактауларыбыз булса иде. Bütün пәйгамбәрләрнең имамы булган, безгә бу дөньяда һәм ахиратта бәхетле булырга өйрәткән сөйкле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сахабаларына сәламларыбыз һәм салаватларыбыз булса иде. Шәһәрнең төрле почмакларыннан килеп, шушы җомга көнендә Раббыбыз Аллаһу Тәгаләнең әмерен үтәр өчен мәчетебезгә җыелган мөхтәрәм дин кардәшләремне, динебезнең иң күркәм сәламын җиткерәмен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһу Тәгалә шушы җомга һәм башка көннәребездә бәрәкәт бирсен. Дуаларыбыз, намазларыбыз, барча игелекле изге гамәлләребез кабул булып, Раббыбызның шиксез рәхмәтенә ирешергә барчабызга да насыйп булса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә галәмнәрне бар кылучы, бар итүче һәм Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән күп нәрсәне төрле кылган. Җир шарында күп төрле үсемлекләр, җир шарында күп төрле, күп санлы хайваннар, кошлар, бөҗәкләр яши. Һәм без кешеләр дә, адәм балалары, без дә шулай ук бер төсле түгел. Без бер-беребездән аерылып торабыз. Чөнки кешенең буе булсынмы, тән төсе булсынмы, аның сөйләшү теле булсынмы, яки инде башка характеры булсынмы, алар төрле. Алар төрле. Ләкин без төрле булсак та, без барыбер бер-беребезгә охшаганбыз. Һәм шуңа күрә без төрлеккә карамыйча, безнең төрле булуына күрмичә, без үзебезнең бер төрле, бер-беребезгә охшаш икәнебезне күрергә тиешбез. Чөнки кешенең тән төсе төрле булса да, ләкин һәрберебезнең тәннең башы бар. Кешенең характеры төрле булса да, ләкин һәрберебезнең ике кулыбыз, ике аягыбыз бар. Кешеләрнең буйлары төрле булса да, ләкин һәр кешенең күкрәгендә йөрәк кага. Шуңа күрә без бер төсле дә һәм төрле дә. Ягъни дин өлкәсендә дә, шәригатьтә дә, дингә кагылганда да без ниндидер төрле мәсьәләгә түгел, уртак, бер төсле әйберләргә игътибар кылырга тиешбез. Уртак, бүтән кеше кабул иткән, галимнәр арасында төрле фикер булмаган, бүтәнесе бердәм фикердә булган әйберләргә карап, шунда төрле әйберләргә, аерыларга карамыйча бердәм булырга тиешбез. Һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Инна һазиһи умматукум уммату вахида." Бу сезнең уммәтегез, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның Коръән уммәте ул бер уммәт. Ул бер уммәт. Ва ана раббукум, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм мин сезнең Раббыгыз ди. Сез бүтәнегез бер уммәт. Бүтәнегез дә мусламаннар, бүтәнегез дә мөэминнәр, һәм сезнең Раббыгыз бер. Сез төрле, ләкин Раббыгыз бер булгачлан, сез барыгыз да бер Аллаһка, бер Раббыга табынасыз, сез аңа ялварасыз, гамәлләрегезне, эшләрегезне аның өчен аның ризалыгы өчен кыласыз. Фа'будун дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Һәм шуңа күрә сез бер уммәт булгачлан, һәм Аллаһ Тәгалә сезнең Раббыгыз булгачлан, сез аңа гына табынагыз. Аңа гыйбадәт кылыгыз, бүтәнегез бергә, бердәм аңа табынып, аңа гыйбадәт кылып яшәгез. Һәм икенче аятта, шушы аятка охшаган аят: "Ва инна һазиһи умматукум уммату вахида." Бу сезнең уммәтегез бер уммәт, сез бердәм, бер уммәт.
Ва ана раббукум фаттакун. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезнең Раббыгыз, шуңа күрә сез миннән генә куркыгыз. Сез миңа гына карата тәкъвалы булыгыз дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә әмер итә, безгә куша. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ати'уллаһа ва расулаху". Сез мөэминнәр Аллаһка буйсыныгыз. Сез бер Аллаһка буйсыныгыз, ва расулаху, һәм сез аның илчесенә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламга буйсыныгыз. Безнең барыбызның да буйсыну максаты ул бер. Буйсыну Аллаһка гына хас. Шулай ук без барыбыз да бер кешегә иярәбез. Ул Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламга иярергә тиешбез. Ва ла таназау, һәм сезнең арагызда низак, тавыш, аерылу булмасын. Ва фатафшалу. Әгәр дә сез үз ара тавышсагыз, әгәр сез үз арагызда низак булса, үз ара сез һәрберегез үз ягына тартса, аерылсагыз, фатафшалу, сез җиңелерсез, ва тадхаба рихукум, һәм сезнең көчегез бетер. Сез бердәм булмассыз, сез бөтенегез һәрберегез аерым бер якка тартып, аерылып бетеп, бердәм өммәт, бердәм Аллаһка табынучы өммәт булмассыз дим. Васбиру, шуңа күрә сез мөселманнар Аллаһка табынганда, аның ишесенә табынганда, дине тотканда, качагында аермалар булса да, качагында төрле фикерләр булса да, качагында арагызда ниндидер булса да, бер-берне күрәмәү булса да, васбиру, сабыр итегез. Сабыр итегез, сез бер юлдан барасыз. Шуңа күрә шушы бер юлны күреп, ниндидер бер вак шул бер юлдан барырга алып баручы, алып барырга ярдәм итүче әйберләрне күреп, шул бер юлдан баруга кымылдаучы әйберләрдән карамагыз, аларны күрмәгез. Сезгә ошамаса да сабыр итегез ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Инналлаһа ма'ас сабирин. Шундыктан Аллаһ Тәгалә ул сабыр кылучылар белән, Аллаһ Тәгалә түзүчеләр белән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә куша. Әйе, без төрле әйткәнебезчә, ләкин динебез бер. Безнең Раббыбыз бер. Шуңа күрә төрле фикерләргә, аермаларга басым ясамыйча без уртак. Бүтән кеше дә кабул иткән, бүтән кеше дә таныган, бүтән кеше дә риза булган әйберләргә игътибар биреп, шуларга басым ясарга тиешбез. Әйткәнебезчә, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безнең бер. Без барчабыз да шул бер Аллаһка табынабыз. Без барчабыз да бу бер Аллаһ Тәгалә кушкан намазларны укыйбыз. Без барчабыз да бер якка борылып, кыйблага борылып, намазларыбызны укып, дуаларыбызны кылабыз. Без Аллаһ Тәгаләнең сүзе булган бер китапны, Коръән-и Кәримне барчабыз да укыйбыз. Без барчабыз да бер үк хадисларны өйрәнәбез. Шуңа күрә уртак әйберләргә игътибар биреп, аера торган әйберләргә игътибар бирмичә яшәсәк, без чынлап та бердәм өммәт, Аллаһ кушкан бердәм өммәт була алабыз. Һәм шулай ук без барчабыз да инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә фарыз иткән Рамазан аенда ураза тотабыз, ураза керәбез. Барчабыз да иртән торып, сәхәрләр ашап, ниятләп уразага керәбез. Һәм бөтенебез дә бергәләп көне буе ашамыйча, эчмичә, сабыр итеп, түзеп көнне уздырабыз Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм барыбыз да кояш байыганнан соң Аллаһ кушканча, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткәнчә авыз ачып ифтарлар кылабыз. Һәм без бергәләшеп, бергә Рамазан төннәрендә мәчеткә килеп, таравих намазларын укыйбыз. Һәм ай буе Аллаһ Тәгаләнең сүзе булган Коръән-и Кәримне укып чыгарга, укырга тырышабыз. Барчабыз да шушы гамәлләрне кылып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә ирешергә өмет итәбез. Шуңа күрә булар бөтенсе уртак. Аебыз, Рамазан аебыз безнең бер. Уразабызның вакыты таңнан башлап кояш байыганчы бөтенебез дә бердәм шунда ураза тотабыз. Бөтенебез дә төнне ният кылып уразага керәбез. Бөтенебез дә кояш байыгачтан
авыз ачабыз, монда без бөтенебез бергә уртак мәшәшләрне күреп, шуңа игътибар биреп яшәсәк, иншалла безгә яшәү җиңеллек булачак. Әйе, ураза тоту ул фарыз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля елна бер мәртәбә Рамазан аенда, айның башыннан ахырына хәтле ураза уздырырга безгә, барчабызга да фарыз кылды, мәҗбүр итте. Монда bütün кешедә, bütün галимнәр дә, bütün мәсхәбләр дә бу фикердә бердәм. Монда bütün кеше, галиме дә, гади мөселман да кабул итә. Шуңа күрә дә иншалла Рамазан ае башлангачтан дөньядагы бик күп мөселманнар инде Алла ризалыгы өчен ураза тотырлар, уразага керерләр, сабыр итерләр. Ләкин монысын без таныйбыз, ләкин шул вакытта безнең арабызда, инде күп илләрдә, безнең илебездә дә, шәһәр авылларда бик күп мөселманнар әле уразага кермәгәннәр. Шуңа күрә без үзара ниндидер бер аермаларны күргәнче, үзара тавыш чыгарганчы, менә шуларга bütün кешебезне юнәлтсәк, әнә шул әле ураза турында уйламаган да, уразага керергә уйламаган, теләмәгән кешеләргә bütün көчне сарыф итеп, аларга шуны аңлатсак, шуны җиткерсәк, ул вакытта файдасы күбрәк булыр иде, өммәтебез артыр иде, һәм Аллаһка якынлашучы мөселманнарның саны артып, гөнаһ кылучы мөселманнарның саны кимер иде. Шуңа күрә үзара бүленгәнче мөселманнарга шул әле намазга, уразага басмаган кешеләргә bütün игътибарын, bütün көчне юнәлтсәк, иншалла файдасы да күбрәк булачак. Һәм бу әйбердә без бөтенебез дә әлхәмдүлилләh уртакбыз. Барчабыз да уразага кергәндә ният кылабыз. Һәм ниятсез бер гамәлдә була алмый. Чөнки ният ул берәр эшне эшлимен дип алдан уйлап кую, фикерләп кую. Һәм bütün өммәт, bütün галимнәр фикере буенча ниятнең иң хәерле, иң яхшы вакыты ул төн булып тора. Таң атканчы төнне ният калырга кирәк. Кемдер инде галимнәр әйтә, ният кылмасаң уразаң дөрес булмый дип, кемдер әйтә, кылмасаң да, көндез кылсаң да ният дөрес була дип. Ләкин инде һәр хәлдә бөтенесе дә төнне таң атканчы ният кылып куйыгыз дип әйтәләр. Һәм әлбәттә ният сүзе, аның мәгънәсе уйлау, фикерләү, уй фикер булгачтан, кайсыбыз безнең ураза аенда, Рамазанда авыз ачканнан соң, яки мәсәлән ясту вакытындамы, тарайф вакытындамы, яки сәхәр торгандамы, кайсыбыз иншалла ураза керәм дип уйлап куймый. Барчабыз да. Шуңа күрә монда да без уртак, бөтенебез дә ният кылабыз. Беребез дә әле ураза тотмыймын дип, кирәк түгел дип утырмый. Шуңа күрә аның башында авыз ачканда булсынмы, төннең нинди өлешендә булмасынмы, барыбер шул төн буенда кайсы вакытта булса да уйлап куя, бүген тоттым, әлхәмдүлилләh, иртәгә дә иншалла тотырмын дип. Шушы аның нияте булып тора. Һәм шуңа күрә дә инде безнең арабызда таралган, инде мәшһүр булган, инде Гыйбадат ислами китабында да инде Әхмәд Хади Максуди әйтә, ураза тоту өчен күңел белән ният кылу җитә дигән. Кешенең күңелендә, йөрәгендә уй фикере булса, уразага дип ул аңа җитә. Тел белән һичбер сүз әйтмәсә дә, күңеленнән иртәгә ураза тотачакмын дип уйласа, ураза дөрес була. Шуңа күрә ният ул эштә ул күренми. Тел белән ниятне әйтү, ул сүзләр, ул ният түгел. Әлбәттә безнең арабызда кеше төнне ниятләсә дә, уйласа да, ләкин сәхәр ашаганнан соң, таң алдыннан инде фәлән махсус сүзләрне әйтеп кую дигән әйбер таралган. Инде күп мөселманнар сәхәр ашаганнан соң, менә вакыт керә дигәндә, шул дуганы укып куялар. Шуны укымасаң ураза дөрес түгелдер дип, шуны укымасаң булмыйдыр дип, шушы нияттер дип. Ләкин аларның күңелендә ният бар. Шуңа күрә күңелдәге ният җиткән, тел белән ният әйтүне беркем дә, бер галим дә исламда фарз дип әйтмәде. Тел белән ниятне фақат кеше раслый ала. Әгәр кеше буталса, әгәр кешенең күңелендә белмәсә, шикләнсә, ул вакытта әйтеп була. Ләкин син шикләнмәсәң, синең ниятең ныклы булса, уен фикерең ныклы булса, уйлап куйдың, шул сиңа җиткән. Кемдер инде шулай кылса, әлхәмдүлилләh, дөрес буланың. Кемдер инде аны әйтеп куйса да, иншалла, ураза дөрес, ләкин инде шушы әйткән сүзләре ул ният түгел, ул фақат шул ниятне раслау шикелле генә,
ныгыту шикелле генә дип уйлау, чөнки ният ул барыбер кешенең күңелендә булып тора. Шуңа күрә барчабыз да күңелдән ният кылабыз, ул инде авыр түгел, уйлау, фикерләү безнең өчен авыр эш түгел, һәм инде тел белән ниндидер бер гарәп телендә укыла торган бер сүзләрне укып, күп вакытта кеше аларны укый, нәрсә укыганны аңламый, үзе ният кыла, үзе нәрсә ният кылганга аңламый. Шуңа күрә без теге аңламаган гарәп телендә укыганчы кемгәдер инде бәлки, әгәр бик шикләнсә, шул сүзләрнең тәрҗемәсен татарча әйтеп куйса, ул яхшырак та була, җиңелрәк тә була. Ләкин инде барыбер гарәпчәме, татарчамы, урысчамы, ул сүз әйтү, ул ниятнең үзе түгел. Ул нияттән соң гына шул ниятне ныгытып раслаучы әйбер генә була ала, һәм ансы да мәҗбүри, фарыз, ваҗиб, ниндидер бер шарт гамәл булып тормый. Шуңа күрә ниятнең вакыты да бөтенебез дә бердәм, таң атканчы, әлбәттә, таң ату ул инде сәгатькә бәйле түгел, таң ату ул офыкта яктыра башлау. Хәзер безнең ясту вакыты да кирмәгәчтен, һәм таң ату вакыты да шул ясту вакытын бергә кушылгачтын. Шуңа күрә без инде мәчеттә ел буе шикелле намазларны инде кояш чыгарга сәгать ярым кала укысак, сәхәрне тәмамлау вакыты ул инде кояш чыгарга 2 сәгать кала булыр. Кояш сәгать 3-тә чыккан булса, димәк инде сәгать 1-гә хәт ашап бетерергә кирәк булачак дигән сүз инде. Кояш иртәрәк чыккан булса, шул кояш чыккан вакыттан 2 сәгатьне чигерәбез дә, һәм шул вакытта хәтле ашап бетерергә тиеш булачакбыз. Һәм шулай ук сәхәргә дә килгәндә, сәхәр ул шул вакыт исеме, таң атырга әзрәк, таң атырга 1 сәгать, 2 сәгать, төннең соңгы өлеше, гарәп телендә ул теге сәхәр вакыты. Шуңа күрә шул вакытта ашалган ризык та сәхәр ризыгы дип аталган. Сәхәр ашау ул мәҗбүри, фарыз әйбер түгел, чөнки ул уразаның бер өлеше түгел, уразаның бер асылы, нигезе түгел. Һәм шуңа күрә кеше сәхәр ашаса да, сәхәр ашамаса да, ул ураза керергә тиеш. Сәхәр ашау ул мәҗбүри әйбер түгел, ашамасаң ураза тотарга ярамый дип уйларга ярамый. Сәхәр ашау шулай ук бөтен өммәт фикере буенча ул бер сөннәт гамәл булып тора. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аны торып ашарга үндәгән, шакырган, ләкин мәҗбүр итмәгән, һәм әйткән: "Тәсәххару", торып сәхәрләрегезне ашагыз, "Фа инна фи сухури барака" дигән, чөнки сәхәр ашауда кешегә бар бәрәкәт бар дип әйткән Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Икенче хәдисендә әйткән: "Иннаха баракатун", ул ди сәхәр ашау сезнең өчен бәрәкәт, файдалы. "А'атакумуллаһу ияһа", сезгә аны Аллаһ Тәгалә бирде. "Фала тадауха", шуңа күрә сез аны калдырырга тырышмагыз. Шуңа күрә сәхәр ашау ул турып уянып, алдыңа бер өстәл ризык куеп ашап бетерү түгел. Сәхәр ул шул вакытта 1 стакан су булса да эчсәң сәхәр була ул. Әзме, күпме ашаган ризык сәхәр. Шуңа күрә ул бер тәрникә аш, бер тәрникә бәлеш тә артыннан баллап, коймаклап шәйшү түгел ул. Гына түгел, ул да сәхәр, һәм инде 1 стакан су булсынмы, 1 стакан чәй булсынмы, башка бер булсынмы, әзрәтле булса да бөтен сәхәр булып тора. Шуңа күрә сәхәр ашасак та, ашамасак та без барып уразага керергә тиешбез, чөнки сәхәр ул уразаның бүленмәс, уразадан аерылмас гамәл түгел, ул уразага фақат ярдәм кылучы, бәрәкәт бирүче гамәл булып тора. Шуңа күрә сәхәр ашасак та, ашамасак та без барчабыз да уразага керергә тиешбез. Уянсак та, уянмасак та ул уразага камашаламый, уразаны тыймый. Шуңа күрә кайсы кешеләрнең сәхәр ашамагачтын уразага керергә ярамый дигән фикер, ул фикер дөрес түгел. Ул инде гомумән бөтен ислам өммәтенең галимнәренең фикеренә каршы килә торган фикер булып тора. Аллаһ Субханаху ва Тааля создал этот мир, эту вселенную, и все в этом мире разное, не одинаковое. В мире очень много разных растений, в мире очень много разных животных, насекомых, птиц, все они разные. И даже мы, люди, также являемся разными. У нас разный цвет кожи, разные языки,
разный рост, разные характеры. То есть многие вещи у нас разные, но в то же время мы все одинаковые. Потому что что-то в нас отличается, а в чем-то мы схожи и похожи. Если у нас, к примеру, разный рост, но у каждого человека есть голова. Если у нас разные характеры, но у нас есть руки и ноги. Если у людей разный цвет кожи, но у каждого человека есть сердце. Поэтому, с одной стороны, мы в чем-то отличаемся, но есть общие вещи. Поэтому также и в религии мы должны смотреть не на то, что нас отличает, не на разные вопросы, не на разногласия, а должны смотреть на то, что нас объединяет, на общее. И как сказал Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля: «Инна хади умматукум уммату вахида». Поясни, эта умма, она единая, одна умма. «Ва ана раббукум», и сказал Аллах Субханаху ва Тааля: «И я ваш Господь». Поэтому вы одна, единая умма, ваш Господь, Аллах Субханаху ва Тааля, един, фа'абудун, поэтому поклоняйтесь только Ему. Поэтому у нас, у всех, у мусульман, единый Господь Аллах Субханаху ва Тааля. Мы все Ему поклоняемся, у нас одна кибла, у нас одна книга Коран, слава Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля, у нас одна сунна, слава посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Мы все совершаем 5 намазов, мы все поворачиваемся в сторону киблы во время совершения намаза, во время совершения дуа, обращаясь к Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Поэтому нужно видеть то, что нас объединяет, то, что общее, и стараться не видеть то, что нас разделяет, то, чем мы различаемся. И Аллах Субханаху ва Тааля сказал: «Ва ати'у Аллаха ва расуляху», подчиняйтесь Аллаху Субханаху ва Тааля, ва расуляху, его посланнику. Объект подчинения один Аллах Субханаху ва Тааля и его посланник Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. «Валя таназа'у», и не разделяйтесь, не спорьте, не ругайтесь между собой. «Фатафшалю ва тадхаба рихукум», и если вы будете разделяться, будете спорить и ругаться между собой, вы станете слабыми, вы упустите победу, вы станете слабыми, вы не будете едиными, уасбиру, и терпите. Поэтому одна дорога, один путь в рай. Мы все идем по этой дороге, и в чем-то мы разные, в чем-то мы, скажем, отличаемся во мнениях, в чем-то, скажем, мы кого-то, может, скажем, не нравится чей-то характер, кого-то, может, мы, скажем, не любим, но мы идем вместе, в одну сторону, у нас цель одна, поэтому уасбиру, терпите. Что тебе не понравилось, терпи. Он твой брат-мусульманин, вы идете к одной цели. В чем-то у вас есть разногласия, но у вас много общего, то, что вас объединяет, поэтому смотрите на то, что вас объединяет, не смотрите на то, что вас разделяет, поэтому исбиру, терпите, будьте терпеливыми. Инна Аллаха ма'ас-самирин, Аллах Субханаху ва Тааля, Он с терпящими, Он помогает, оказывает свою помощь, поддержку терпящим, оказывающим терпение. Поэтому нужно уметь и терпеть, нужно уметь видеть то, что нас объединяет, и не видеть то, что нас различает. И перед нами, иншаллах, месяц Рамадан, пост, который является фарзом, в этом все мы едины, все мы должны едино поститься в этом месяце, от начала месяца до конца, все 29 или 30 дней, без исключения. И все мы делаем ният, намерение на уразу, все мы ночью перед сахаром намереваемся, то есть внутри нас, в наших сердцах есть мысль, что мы будем поститься, потому что ният – это мысль в сердце, в душе человека. Поэтому все едины ученые, что ният, он внутри, он невидим, его увидеть невозможно. Поэтому слова никогда ниятом не являются, они могут только лишь подтвердить что-то, усилить, но слова ният не заменяют, они не могут вместо него, они могут только вместе с ним быть, или же как дополнение. Поэтому в сердце, в мыслях человек думает ночью, когда мы, после захода солнца, когда мы делаем ифтар, разговляемся, в течение ночи до рассвета, в голове каждого из нас все равно промелькает мысль, что я сегодня постился, альхамдулилля, и завтра буду поститься. Эта мысль и есть ният. Если эта мысль раз в течение ночи появилась в голове человека, иншаллах, может поститься завтра спокойно, без проблем, потому что он уже намерился, сделал ният. Если мысли не было, хотя бы перед рассветом, перед сухором, все равно, скажем,
это в голове прокрутить, намериться и просто, скажем, как принято у некоторых, то есть думают, что нет, это слова, какие-то слова читать на арабском языке, что вот это вот ният, его прочитаю, и все будет хорошо, не прочитаю, все будет неправильно, ураза не будет, это является неправильным, потому что слова и на арабском языке, часто мы не понимаем, что читаем, поэтому, скажем, если уж так нужно, если человек не может никак мысленно намериться, тогда уж в этом случае пусть скажет языком, что завтра я буду поститься, пост месяца Рамадан. Иншаллах, на татарском, на русском, на таджикском, узбекском, каждый на своем языке, это будет, скажем, и правильно, это будет и искренне, чем, скажем, что-то читать на арабском, не понимая, что мы с вами читаем. Поэтому и сам, то есть ният, и сухур, то есть пища, которую мы едим перед рассветом, потому что время называется сухур, и пища в это время называется сухур на арабском языке, она не является обязательной. Человек может ничего не кушать, может не делать сухур, но поститься. Потому что сухур это сунна, по мнению всех ученых, а ураза является фарзом. Поэтому мы ели, не ели, встали, человек проснулся, не проснулся, проспал, роли не играет, он все равно должен поститься. Поэтому человек перед сном намеревается на уразу встать. Если не получится встать, он все равно просыпается и сухур делает. То есть просыпается, даже без сухура он постится, поэтому сухур не является какой-то частью уразы, это баракет. Пророк Мухаммад побуждал, заинтересовывал, но не обязывал. Не обязывал, поэтому и сухур это, скажем, хоть стакан чая, хоть стакан воды, какой-то фрукт, хоть что-либо человек покушал перед рассветом, это является сухуром, мало или много, это никакой уже роли не играет. Также ифтар тоже является сунной. Когда солнце заходит, солнце скрывается за горизонтом, если мы солнце не видим, значит время уразы завершилось. Солнце скрылось, время уразы завершилось, можно спокойно что-либо покушать. Поэтому кушать тоже является желательным действием, то есть не фарс, и все, что человек находит под руками, он этим может сделать ифтар, хоть вода, хоть там, любая другая пища, хоть конфета, что там найдется, если ничего нету, то любое, что он первое взял в рот, проглотил, это он сделал ифтар, то есть он пост прерывал. Даже слово ифтар означает, то есть не ураза. Ифтар означает не ураза, то есть кушать. Человек покушал, и теперь он уже то есть, не постится. Это является желательным, и желательно спешить с разговением как можно быстрее, и желательно разговляться, как делал посланник Аллаха финниками, если они есть. Если были финики, посланник Аллаха разговлялся финиками обязательно. Если не было фиников, он разговлялся водой. Поэтому самое лучшее на ифтар это финики и вода. Если их нет, то уже затем все, что то есть все остальное. Все остальное. Шулай итеп ифтарда ин хайырлысы ул хурма, финик булса, булмаса су була. Алар булмаса инде бүтүн башка булган ризык булып тора. Һәм шулай ук авыз ачканда Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям кояш баегаштан намаз укыганчы авыз ачкан, авыз ашыккан, намазны әзрәк кичектергән. Һәм шулай ук Пәйгамбер Мөхәммәд әйткән бер хадисендә إذا قدم العشاء أجل سيزن الله رزق يلسا سيزن الله رزق يلسا خمسة أش بوساغس ураза бит шуйд аш була, чөнки 19 сагать уразада барыбызны ашыйсы киләчәк. Шуңа күрә, әгәр синең алдыңа ризык куйган булса, яки син шу ризык тулы булган өстәл артына килеп утырсаң, һәм шунда авыз ашу вакыты кирсә, фабдау бихи. Сез Мөхәммәд әйткән ризыктан башлагыз дигән. Ризыктан башлагыз дигән намаз укыган шәһәтле. Шуңа күрә башта ризык, аннары намаз. Һәм хәтта әйтәм Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаху ашаганда ашыкмагыз дигән. Ягъни син кеше аш булса, алдына ризык куйган булса, кеше шул ризык тулы өстәл артына утырган булса, һәм авыз ашу вакыты җиткәчтен бер хөрмә кабып намазга бассаң, бу әзрәк дөрес булмый. Шуңа күрә әзрәк бер хөрмә булсын, бер стакан су булсын, берничә фрукты булсынмы, җимеш булсынмы кабып, әзрәк кенә сусауны, ашыкны басып намазга бассаң, хәерлерәк була. Чөнки әгәр син ризыкны күргәннән соң, аның бурныңа аны исләре кергәннән соң, син намаз бер хөрмә кабып намазга бассаң, намазда анда намаз турында, Аллаһ турында уйлау булмас, синең алдында анда шул өстәлдәге булган татлы, тәмле ризыклар килеп басарлар. Шуңа күрә аны турында уйлаганчы шәригать куша, башта әзрәк шул сусауны, ашыгыны бастыр. Аннары инде 5 минуттан, 10 минуттан соң барып
тынышка намазны укы дип Аллаһ Тәала, ягъни Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безгә куша. Шуңа күрә монда ризыкны өстен кую түгел, монда намазны өстен кую. Ягъни намаздагы фикерләрне саклар өчен, намазда бүтән фикеребез ашау эчү турында булмасын өчен безгә Мөхәммәд саллаллаһу шуны өйрәтте. Әзрәкне ашагыз да, аннан намазга басыгыз. Иншалла 5-10 минут кичектергәнгә берни гөнаһ та, берни дә иншалла дингә, шариатка каршылык булмаячак. Шуңа күрә шулай ук бүтән галимнәр фикере буенча уразаны ашау, эчү, якынлык кылу безнең боза. Шулай ук бүтән галимнәр фикере буенча әгәр кеше авыру ширле булса, әгәр кеше сәфәрдә юлда булса, аларга ураза тоту фарыз түгел. Бу инде җәй көне аерышы күренеп тора, чөнки җәй көне эссе көннәрдә, озын көннәрдә сәламәтлеге какшаган кешеләрнең, авыру кешеләрнең ураза тоту авыррак булыр. Шуңа күрә монда инде курыкмыйча, кеше авырса, аның авыруы шире ураза тотарга бирмәсә, аңа тагын начаррак булса, кеше инде курыкмыйча, рәхәтләнеп уразаны ачып дәваларга тиеш. Ләкин кеше сәфәргә чыкса, аның сәфәрендә юлында да ул шулай ук ураза тотуга фарыз түгел, ләкин авыру кешедә, мусафир кешедә аннары Рамазан беткәннән соң шушы көннәрне каза кылып кайтарырга тиеш була, аларны калдырырга ярамый. Әгәр дә кем инде бүтәннәй ураза кире алмаса, кемгә ураза тоту бүтәннәй тыелган булса, һәм ул җәй көнендә, кыш көнендә каза кыла алмаса, ул кешегә бүтән гамәл фикере буенча фидия түләү куелган. Фидия түләү ул асылда нигездә ризык бирү, кешене ашату, аңа мәсәлән яки инде ризык алып аңа бирү, үзе пешерсен дип, яки инде пешереп аны өеңә чакыру, кунакка чакырып аны ашату булсынмы, бу нигез, бу төп булып тора. Шуңа күрә шуңа омтылырга кирәк. Ләкин инде шул вакытта акчалата бирү дә куелган. Инде быелны безнең дини нәзарәте фидияне көненә 200 сум дип билгеләгән. Тотмасаң ураза тоталмасаң, димәк көн саен 200 тәңкә бирепме, яки инде кешедән ризык бирсәң, бәлки ширак та булыр әле, пешереп ашакырсаң, ширак булуы мөмкин. Шуңа күрә яки ризык бирү, яки ашарга пешерү, яки инде һич булмаганда инде һәр көн өчен 200 сум фидия түләү мәҗбүри була. Шулай итеп, без менә бу фикерләр, әйберләр бөтенсе дә мәсьәләләр, уртак мәсьәләләр, буларда бүтән мәзһәбләр арасында бернинди хилафлык, ихтилаф, төрле фикерләр юк. Шуңа күрә менә буларны күреп, без уртак әйберләрне күреп, безне айыра торган төрле фикерләргә игътибарны әзрәк биреп эшләсәк, иншалла без көчлерәк булырбыз да, ныклырак булырбыз да, һәм иншалла инде шунап та Аллаһ Тәала әйткән бердәм бер өммәт булырбыз дип өмет итәбез. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә шулай булырга насип әйләсен, һәм инде иншалла уразларга җитеп, уразларны тотырга Аллаһ Тәала насип әйләсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ани ва iyyakum bil ayati ва зикрил хаким. Иннаху вал гафурур рахимус сами'уд дуа.